Бірінші етапта Шубаға білен бұл ішлік шағир, композитор, вокалист ішлігін сайладық. Менә шушындай ишратлы сайланған парлардан матур-матур жырлар шықты, ләкин инде біз гала концерт бик шедеврлардан гына торырга тиеш дип, тагын бер этап игълан иттек. Анда инде үзебез парларны сайладык, ләкин моңа кадәр калептә язылган инде парлар булган парларны бөтенләй аердык. Шуңа күрә менә хәзер сезнең хөкемгә 30 җыр тәкъдим ителәчәк. Безнең конкурс, безнең менә лабораториядә 34 җыр чыккан иде, пешкән иде, өлгергән иде, ләкин без катгый шундый шарт куйдык, бүген нинди җырлар яңгырый, бары тик шулар гына катнаша. Һәм әлбәттә төп максат 2020 елда Дасырның 100 еллыгы уңаеннан үткәреләчәк гала концертта шундый иң матур, иң сыйфатлы җырлар сайлап алынырга тиеш. Төп максат, иң төп максат әлбәттә инде татар сәнгатенең, җыр сәнгатенең дәрәҗәсен үстерү һәм татар музыкасының алтын фондына лаеклы җырлар иҗат итү. Башлыйбыз. Безнең җыр лабораториясе әнә шулай башланып китте. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, катнашучылар, хөкемдарлар, җырга мөкибән һәр кемгә хәерле кич. Бүген бездә яңа татар җырының туган көне дияргә буладыр. Әле кайчан гына бер төркем шагыйрь, композитор, җырчылар, журналистлар, җәмәгать эшлекләре бүгенге татар җырының хәләте турында сөйләшергә дип шушы бинага җыелган иде. Инде бүген фикерләшүләрдән соң туган яңа җырларны тыңлаячакбыз. Җырлар күп, һәр кайсының үз йөзе, тарихы, үзенчәлеге бар. Алар арасыннан иң нәрен сайлап алуны хөкемдарларга тапшырырга булдык. Әйдәгез алар белән танышып китик. Разил Вәлиев, шагыйрь, Татарстан Республикасының җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе. Резида Ахярова, композитор, Россия һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык артисты. Георгий Ибушев, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы солист-вокалисты, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты. Венера Гәрәева, Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш хормейстеры, Татарстан Республикасының халык артисты. Фадим Нуруллин, Татар дәүләт филармониясы директоры, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Әлфия Жаппарова, профессор, Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының музыка театры кафедрасы мөдире, хор дирижеры, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Александр Маклыгин, профессор, сәнгать белеме доктор, музыка һәм композиция теориясы кафедрасы мөдире. Мария Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Илсия Риксанова, шагыйрь, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Резида Галимова, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы солисты, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты. Илфар Кәримов, Болгар радиосы радиостанциясының баш мөхәррире. Алсу Исмәгыйлова, Татар информ редакциясы шеф мөхәррире.
Rizala Ismagilova, Tertib FM radiosunun bosh muharriri. Minnazim Safarov, Tatarstan DTRK Milliy topshiriqlar xizmati boshlig'i. Farida Tuhfatulina, Yangi G'asr teleradio kompaniyasi adabiy musiqa programmalar redaksiyasining bosh muharriri. Hurmatli hukmdorlar, sizning ham tomoshachilarning e'tiborina bugun laboratoriya qisalarida yozilgan 32 she'rning 30i taqdim etilacak. Qolgan 2 she'rning boshqaruvchilari bugungi shoraga kela olmoq sababli ular tovushqa qo'yilmaydi. Har she'rning ismi ham avtorlari ekranga chiqa borashadi. Har she'rdan so'ng sizga olding'izdagi sonlarni ko'tarib tovush berarga kerak bo'ladi. Bugun bizda eng tuban ball 3, eng yuqori ball 9. Sizning g'adil bayagizga umidlanib, biz boshlaymiz. Gulnaz Gazizova so'zlari, Ildar Karimov muzikasi, Yong'arish boshqara Alina Sharifjanova.
Рахмет, Алина. Қазақстанның атқазанған артисті Алина Шәріпжанова. Ләкин без икенче җырны башка. Аңладык, хөрмәтле хөкемдарлар, хәзер генә сез «Мин кем» дигән җырны тыңлап үттегез. Рүзәл Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Һәм біз тавыш бирүгә күчәбез. Карыйк, хөкемдарларыбыз беренче җырны ничек бәяләгән икән? 7 һәм 8. Бик зур рәхмәт. Хәзерге башкарачак җырыбыз Гөлназ Газизова сүзләре, Илдар Камалов музыкасы, Яңарыш, башкара шулай Алина Шәрипҗанова. Көчле алкышлар.
Татарстан артисти Алина Шарипjanova. Бик зур рәхмәт Алина. Хөрмәтле хөкемдарлар, тавыш бирүгә күчәбез. 6 5 6 5 5 5 5 5 5 6 7 6 6 6. Бик зур рәхмәт. Biz alğa devam etamiz. Bugün Tatar Inform saytında turı efir olub barıla. Jüri 19 jыр saylayacak. 20 jырның yazmışın tomoshachilar hal etdi. Internet saytında atna boyuna тавыш беру mümkünligi bo'lacak. Yıldız Minno'lina sözleri, Zulfiya Raupova muzikasi. Qomlov. Sahnada Oydar Süleymanov.
Сулейманов. Тавыш бирәбез, кадерле хөкемдарлар. 6 9 5 5 4 6 7 8 һәм 9. Бик зур рәхмәт. Бүген сәхнә түрендә Илһам ага Шакировның шәхси рояле. Ул бүгенге кичә аерым мәгънә өсти. Безнең өчен бу бик мөһим. Без дәвам итәбез. 4нче иҗади тандемның эшен тыңларга вакыт җиткәндер. Гүзәл Закирова сүзләре, Динә Камалова музыкасы. Цезария Сәйет, сөйлә тик син. Sile dipsin, sile
камера корысалисты Цезария Сәйет. Бик зур рәхмәт сиңа. Біз тауыш береміз. 6, 5, 6, 5, 5, 4, 6, 4, 6, 6, 6, 6 һәм 6. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең җыр лабораториясе Калеп яңа буын җыйыны өчен нигез проектларының берсе булгандыр. Оешкан вакытта ук Калеп сәнгатенең төрле өлкәләрендә эшләүче яшьләрне үзара таныштыру, уртак иҗатка юнәлтүне максат иткән иде. Моңа кадәр аерым җырлар туды инде. Бу лаборатория әнә шундый иҗади танышлык, дуслыкны көчәйтү өчен бер мәйдан булды. Катнашучылар үзләре өчен яңа исемнәр ачтылар һәм хәзер инде лабораториядан тышта хезмәттәшлек итәләр. Без алдагы җырга күчик. Резида Зәйниева сүзләре, Зөлфәт Вәлиуллин кие. Мин сине җырымнан эзләдем. Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров. Ленар Шайх сүзләре, Дина Камалова музыкасы. Айгөл Гардисламова, мин бәхетнең өске катында.
Исламова. Бәхетіңізге тағындай барарағыз үшін бізге тоғызлауларына керек. Шейділі бар. 6, 9, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 8, 7, 6, 7 һәм 8. Бек зор рахмет сеңа Варигә. Йолдыз Миннуллина сүзләре, Ильяс Камал музыкасы, елмаюым тыя алмыйм. Башкара Эльза Исламова.
Мирза Jalil ismidagi opera ham balet teatri solisti Elza Islamova. Royalda Zulfat Fatih. Bek rahmat. Tovushlarga qo'shamiz. Jide, 8, 7, 6, 7 ham 7. Bek rahmat. Bizning bugungi majlisga kela olmagan komandalarimiz da bor. Amina kelasi qatnashuvchi bu yoqdan bizning uchun giroyga aylandi. 2 kunlik shaltiratganda onun hali da eng muhimi tovushi da yo'q edi, lekin u o'z komandasi, o'z jiri uchun oyoqqa bosdi ham shi'r yasarga hozirladi. Olqishlab qarshi olaylik o'zin. Ilgiz Muhaddinov. Mana shunday qiziqli sonlar ko'rdik biz. Yarar, alga taba davom etik. Luiza Yansuar so'zlari, Dina Hakimova muzikasi, Yolg'izlik boshqara Alina Karimova.
Biz rahmat sana mazur jaramışın. Jide, 6, 5, 8, 7, 6, hem jide. Biz rahmat. Razil abi men oyladım, nanişler eligizge dürtlü koydunuz siz? Sözler için gene. Aha, bu ilgizge tugilinde dürtlü. Yarar, ko'nglim tinish olay bo'lgach. Biz devam etamiz. Zirayha Kamalova sözleri, Elmira Galimova muzikasi, Kun bag'ish siri. Boshqara Sumbul Siddiqova Qiyamova. Qarshi olamiz.
текшерүүгө көчөбүз. 6, 7, 7, 6, 9, 7, 6, 6, 7, 6, 7, 7, 7 һәм 7. Бик зур рәхмәт. Венера Хасановна, сез менә барлык этапларны да күзәтеп бардыгыз. Ничек сезгә бүгенге тамаша нәрсә белән булса да аерыламы? Кичерешләрегезне сөйләп җибәрегез әле безгә дә, тамашачыларга да. Әйе. Бик әйбәт бара. Бик әйбәт булгач, бик әйбәт инде. Әйе. Алтылыларны қоймағыз әле, 9-на әйтергә дә рәхәтрәк бит. Әйе инде, аңлый. Бик зур рәхмәт. Без дәвам итәбез. Гүзәл Закирова сүзләре, Мәдинә Галиева музыкасы, Син бит ул, башкара Адилә Ганиуллина. Рәхим.
Лейла Ганиуллина. Рахмат сиңа, әфәрин. Тавышың Сандугач зур рахмат. 5, 7, 8, 6, 5, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 7 һәм 6. Бик зур рахмат сиңа. Дәвам итәбез. Миләүшә Гафурова сүзләре, Алсу Сынгатуллина музыкасы. Үз күрәм. Башкара Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Татарстанның атказанган артисты Кәлимуллина. Biz de seni öz etamiz, biz de seni öz ko'ramiz, Elmira. Tavuşlarga qo'shik. 5, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 5, 5 һәм 5. Менә шулай. Бик зур рәхмәт. Лейла Хабибуллина сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Башкара Диләрә Төхфәтуллина. Үзең кирәкле.
Көчле алкышлар. Қазақ өлен консерваториясы Диляра Тахватуллина. Сегіз рахмат. Жеті, сегіз, тоғыз, алты, беш, жеті, алты, жеті һәм сегіз. Сегіз рахмат. Нешік кәйіплер тамашашылар.
Barысы da evet. Hilnar Baynazarov sözleri, Zülfet Veliulin muzikası bütünlüğün bozıp kulegemnin. Boşqara Ozat Karimov.
Teklerimiz bilgilerine 8 9 9 8 7 8 6 7 8 9 9 7 8 hem 7 Bek zo'r rahmat toza tag'in bir taqdir Lenar Shayak so'zlari Almas Asqadulin muzikasi Xalqim Qozon davlat konservatoriyasi studenti Elina Siddikova Tüp vokalistlar kelе алмау сәбәпле кайбер конкурсантларыбыз берничә көн эчендә генә бу җырларны өйрәнә башлаган. Шуңа күрә аларга тагын бер тапкыр алкышлыйк. Алар чынлап та геройлар. Рәхмәт аларга. Без саннарга күчәбез. 8 7 6 5 4 5 4 4
5, 4, 5, 6, 6 һәм 8. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп, без җырларның нәкъ яртысын тыңлап чыктык. Тәнәфескә тукталыйк. 15 минуттан соң дәвам итәрбез.
Фәнил Гыйләҗев сүзләре, Зөлфия Рәупова музыкасы. Күчмә кошлар җыры. Башкара Казан дәүләт консерваториясының опера студиясы солисты Айгөл Хайри. opera studiyasi solisti Oygul Eri. Bek rahmat. Qadrli hukmdorlar, yo'l etgansiz deb umidlanim. Yangi kishilar bilan ishga kirishik. 7 8 9 9 7 6 5 7 8 8 8 6 8. Bek rahmat.
Рузер Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлнара Тимурбулатова музыкасы. Башкара Илгиз Мөхәддинов ышасы гына. Алкышлар пайда. Илгиз, рахмат. Сигез, тоғыз, сигез, жиде, тоғыз, сигез һәм жиде. Бик югары бәя.
һәм 8 тагын. Рәхмәт. Без дәвам итәбез. Гөлназ Газизова сүзләре, Резида Гарипова музыкасы. Без үстек. Башкара Сөмбел Ситикова Кыямова, халыкара конкурслар лауреаты, Казан дәүләт колледжы укытучысы.
bir siydik bakmayan muzika aktörü Resida Garipova, Garip Teşviri Tiyatro'nun rejissörü, bu anın laboratoriyada qatnaşuının birinci tecrübesi. Buna kalsa bir olmuşlu tecrübe. Biz sonlarga köşemiz. 6, 7, 8, 8, 9, 8, 8, 6, 7, 6, 7, 7, 8 hem 8. Bek zo'r rahmat. Biz devam etamiz. Fanil G'iylajev so'zlari, Resida Garipova muzikasi, boshqara Zarina Vildanova, Jilakli jaylarda. Jirjilak pishgan shoh yaratdim, o'shimdan jilaklar oshatdim. Eng tatli jilagim deding sen ham o'pdim. Men yulduzli tunlarda tingladim, erkalib shashlarin saypadim. Eng tatli jilagim dedim men ham o'pdim. Boshim yo'g'aldi, jilakli jaylarda qovuşdim. Men seni, sen meni topishdim. Men irib qo'ynimda yo'g'aldim. Mahabbet shoshidir ko'rasan, uyandim bir tuyg'um bir hisim sen. Meni yuragim o'rladi. Sevgim haq bo'lsa dedim men, jemima yulduzlar bir garzin. Sen qochding belimdan hammadan men. O'yin shartlarini unutdim, oqtarib borg'ayam sheklarim. O'shima yulduzlar shundan, ko'ngildan men tilak tiladim. Jilakli jaylarda qovuşdim. Men seni, sen meni topishdim. Men irib qo'ynimda yo'g'aldim. Mahabbet shoshidir ko'rasan, uyandim bir tuyg'um bir hisim sen. Sen meni yuragim o'rladi. Yulduzlar sindiler tong attı, jil taslab shashlarni taratdi.
жырны төшімдә дә жырлармын инде бүген ағайын. Санларға күшік, қадірлі тақымдарлар. 8 6 8 7 8 6 5 7 7 7 8 8 һәм 8. Рәхмәт сиңа Зарина, алкышлар. Рәхмәт үзем. Резида Закиевна, хисләрегез белән бүлешегез әле ничек сезгә ошыймы? Ормадыгызмы әле? Аха, яхшы, аңлашылды. Бик зур рәхмәт сезгә. Без дәвам итәбез. Булат Ибраһим сүзләре, Ләйсән Абдуллина музыкасы. Айгөл Гартисламова язмышым бүләге. Халыкара конкурслар лауреаты, Казан дәүләт көллияте укытучысы. Алкышлар. Minha
Син дә бүгенге кичәбезнең бүләге айгыл. Тавыш бирәбез. 8 уйлашалар. 8 6 9 7 5 6 8 9 8 һәм 9. Рәхмәт сиңа Фейзур. Зөләйха Камалова сүзләре, Мәдинә Галиева музыкасы. Ай әфәнде. Башкара Зарина Вилданова. Bulan hava alıp şu
Yalnız tutar üzülen Zarina Vildanova. Rahmat. Belgilarga ko'chamiz. Hurmatli hukmdorlar. 6 7 6 4 6 5 5 5 6 6 7 6 6. Rahmat. Gülüse Battalova sözleri, Milevşa Xayrullina muzikası. Elza Islamova, Sensiz yaşarga.
Bugun sahnamizni Ilhom Shakirovning royali bizi. Mana aytib o'tadi, nechik senga mana shu royalda o'ynau. Do'qinlantirg'ich, lekin baxtdirmi? Shulay shu. Bek zo'r rahmat sizga taqdim qilib. Bir segizlisida bo'lmasak, yarim. Davom etamiz. Milevsha Gafurova so'zlari, Gulnora Temirbulatova muzikasi, boshqara Ilusa Xushina. Dunyo siri. Alqishlar. Ilusa Xushina. Bek zo'r rahmat. Canlanib ketdik. Ham sonlarga ko'z solaylik. 7 9 8 9 9 8 6 6 7 8 ham 8. Bek zo'r rahmat. Gülüse Battalova so'zlari, Liliya Tohirova muzikasi, boshqara Olina Karimova. Kutma sen.
Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Чынлап та көчле. Санларга күз салабыз. 9, 8, 9, 9, 9, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9 һәм 9. Афәрин. Рәхмәт Алина. Александр Львович, хочу обратиться. Поделитесь, пожалуйста, своими впечатлениями. Все ли вам нравится, все ли вы понимаете? Ну, во-первых, я готов приветствовать всех участников, и зрителей, и композиторов, поэтов, которые участвуют. Я вообще шел, знаете, с большой опасностью сюда, думаю, я же язык не во всем понимаю. Но я, знаете, очень благодарен Сагиту за то, что она меня пригласила. Я очень долго сопротивлялся. Что ж я буду в этом конкурсе делать? А теперь я понимаю, что как раз хорошо, что оказался. Теперь я знаю, чем наши выпускники нашей кафедры занимаются в свободное от консерватории время. Хотя мы их учим, конечно, писать квартеты, симфонию, увертюры, оперы. Но я сегодня еще раз убедился, насколько сложный жанр песни. И написать хорошую песню – это такой же подвиг, как написать хорошую оперу. Вот. У меня есть с ним о чем поговорить. Спасибо вам большое. Sizga bek zo'r rahmat. Biz davom etamiz. Liliya G'iybatulina so'zlari, Elmir Nizamov muzikasi. Men Qozonga qaytam. Boshqara Ilnar Miranov. Dünyada, o dünyada, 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 dünyada,
Шығып бейсілер келді, тамашалармын деп кені болады. Келгілерге көз саламыз. 8 һәм 9. Рахмет. Қазір Луиза Янсуар сөздері, Эльмир Низамов музыкасы. Алсу Файзулина, мен яшим сәхнәдә.
Qozon Tatar davlat yosh tomoshachi teatr artistkasi Olsu Fayzullina. Bu she'r maxsus onun uchun yozildi. Rahmat sana Olsu. Rahmat. Belgilarga qo'shing. Ay. 8 9 Aferin. Rahmat. Leyla Habibulina sözleri, Olsu Sıngatulina muzikası. Amir Ahmadishin, Baxtim yo'llari. Amir Ahmadishin, Big rahmat sizga.
Кадерле тамашачылар, хөкемдарлар, әлеге җырчыбыз бу җырны 3 көн эчендә генә ятлаган, өйрәнгән, шуңа күрә идегез тагын бер тапкыр алкышлыйлар өзен. Рәхмәт сиңа. Билгеләргә күчик. 8, 7, 8, 7, 6, 7, 4, 4, 7, 7, 7, 7, 6 һәм 6. Менә шундый саннар. Бик зур рәхмәт сезгә. Без дәвам итәбез. Рифат Салах сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы. Ак фәрештә. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Алкышлар белән каршы алыйк үзләрен. Show
Калимуллина. Әфәрин. Көшәбіз білгілерге. 7, 8, 7, 9, 9, 8, 8, 8, 9, 8, 8, 8, 9 һәм 9. Әфәрин, ескерткіш тандым. Гүлзила Гафурова сөздері, Лилия Тахирова музыкасы. Мың авазы. Артур Исламов, Муса Жалил исемендәге опера һәм балет театры солисты. Көчле алкышлар белән каршы алыйбыз.
Исламов. Бек рахмат сізге. Санларға көшеміз. 9 9 9 9 9 9 5 6 7 6 7 8 7 8 Менә шулайрак. Бек рахмат. Біз шулай әкрен генә кичәбезнең ахырына да якынлашабыз. Тагын бер генә җыр калган. Исегезгә төшерәм. Хөкемдарлар куйган баллардан чыгып, без бүген финал концерты өчен 19 җыр сайлап алырга тиешбез. Сезнең хөкемгә соңгы җыр бүгенгә Гөлүсә Батталова сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы. Казан, Эльза Исламова һәм Артур Исламов. Senin ruhun
Билгеләргә күчик. 8 8 9 9 8 8 8 8 8 8 8 8 9 һәм 8. Афәрин. Бик зур рәхмәт. Хәзер бөтен катнашучыларны, авторларны сәхнә түренә чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыйк. Рәхим итегез. Мөхтәләр, композиторлар, шагыйрьләр, җырчылар. Алкышларыгызны жәлләмәгез. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә алар бүген безнең кәефебезне күтәрүчеләребез. Афәрин. Афәрин. Иң дулкынландыргыч мизгел. Тавышларны санау вакыты җитте. Аңа кадәр без сәхнәгә хөкемдарлар исеменнән нәтиҗә ясар өчен Татарстан Республикасының җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Разил Вәлиевны, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык артисты Резида Ахиярованы, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты Георгий Ибушевны сәхнә түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Шагыйрь, композитор һәм җырчы. Рәхим итегез. Сүз сезгә. Кадерле дуслар, бүген искиткеч матур җыр бәйрәме. Мин шул хәтле күп яшь иҗатчылар күптән күргән юк менә бергә. Музыка язучы, шагыйрь, башкаручы, җырчылар, искиткеч бөтенесе матур. Мин төрле хисләр белән әлбәттә утырдым. Сез минем бәяләремне күргәнсездер, ишеткәнсездер. Һәм кайбер ачышлар үземә ясадым. Минем өчен менә бик матур ачыш булды Миләүшә Хәйруллина. Искиткеч рәхмәт сезгә, сезнең музыкагыз өчен. Бик күп минем коллегалар монда сәхнәдә басып торалар. Безнең композиторлар союзы берлеге әгъзалары. Аларга да мин бик зур рәхмәт әйтәм. Алар бик тырышып, бик матур җырлар иҗат итте. Гомумән бу конкурстан соң нинди нәтиҗә ясарга кирәк? Текстларны ансын инде менә Разил абый әйтер, мин дә әйтәм, менә композитор буларак, ничектер менә ул хәтле зур булырга тиеш түгел, озын булырга тиеш түгел җыр текстлары. Чөнки бөтен мәгънә килеп җитми менә күңелгә. Ул арытта менә җырчыларга да ул күп сүзләрне ятлау бик авырдыр дип уйлыйм мин менә концертларга инде киләчәктә кертсәләр ул җырларны. Һәм тагын менә шигырьләргә карата шагыйрь булмасам да әйтеп куям, ишекләрне дөрес ударение ясагыз, зинһар өчен. Яратам, китәм, калам, табигый булырга тиеш менә аларның татарча әйтергә кирәк. Музыкада да ул ишекләрне, ул сүзләрне. Аннан бик күп нәрсә тора, чөнки ул дөрес булмаудан мелодикада әллә ничек буталчык булып күңелгә ятмый. Менә шундый минем нәтиҗәләрем. Сезгә уңышлар телим. Бик матурсыз. Мин горурланам безнең менә татар милләтенә шул хәтле күп
матур, талантлы яшьләр килүенә. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Шуннан да бүген безнең барыбыз өчен дә бик зур бәйрәм. Соңгы елларда, соңгы 10 елда мин берничә мәртәбә бик моңсуланып калган идем. Беренче саны Хайдар Бигишев бу дөньядан киткәннән соң безнең бөек җырчыбыз. Мәдәм Хайдар Бигишев дәрәҗәсендәге безнең җырчыларыбыз булыр микән киләчәктә дип бик борчылган идем. Инде менә быел февраль аенда, январь аенда Илһам ага Шакиров бакыйлыкка күчкәннән соң, бераз иртәрәк Әлфи апа бакыйлыкка күчкәннән соң, әле менә күптән түгел Рафаэль Сахаби китеп барганнан соң, мин бераз бик тә моңсуланып ятим калган шикелле булган идем. Татар җыры ятим калган шикелле булган иде. Менә сез шушы бушлыкны тутырдыгыз, шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Татар җыры дигәннән, татар җырына бүген нәрсә җитми. Сез аны бәлки миннән яхшырак та беләсез, чөнки сез көн саен җырлыйсыз, мин тыңлаучы гына, билгеле шигырьләрне язсам да, бүген көндә татар җырының иң җитмәгән өлеше ул татар моңы югалы бару. Татар моңы көннән-көн югала бара. Менә моңа да бик зур игътибар итсәгез иде. Татар җыры нинди булырга тиеш? Мин татар җырының италуны дип Илһам Шакировны атадым һәм киләчәктә дә атармын. Илһам Шакировны кат тыңлап, аннан бик күп нәрсәгә әле өйрәнәсе бар безнең яшьләребезгә. Аннары икенче җитмәгән җыры татар җырының ул сүзләрнең бик мәгънәсез булуы. Бүген андый җырлар яңгырамады дип әйтергә була. Безнең менә эстрадада күбесенчә 75-80-90% җырларның сүзләре мәгънәсез сүзләр, сүз тезмәләре генә. Аларны һич кенә дә шигърият дип, поэзия дип атап булмый. Менә бу нәрсәдән качарга иде. Аннан соң сез шул хәтле матурлар барыгызда шак катып соклана утырдым. Әмма ләкин әзрәк кенә миллилек дигәннән киемнәрегез дә киләчәктә millиләр булсын иде. Ниндидер бер тамга булса да, билге булса да, менә Айгөл Хәйри чыкты бик матур бит. Үзебезчә милли. Менә аңа да игътибар итсәгез, сәхнә бит ул. Менә бик әйбәт, менә шулай булсын, чыннан да millилек аннан да киемнән дә башлана ул. Аны бит Шәйхәбетдин Мәрҗани әйткән, татар милләтен нәрсә саклый дигәч, гырыф-гадәт, юла, кием дигән. Димәк, аны Шәйхәбетдин Мәрҗани белмичә әйтмәгәндер инде. Моннан сүзләргә килгәндә, композиторлар сүзләрнең мәгънәсенә тирәнрәк төшенсеннәр иде. Кай вакытта сүзләр белән музыка тәңгәл килми. Музыкасы бер төрле, сүзләре бөтенләй икенче нәрсә турында шикелле. Менә аңа да бик игътибар итсәгез иде. Аннан инде әгәр дә кирәк булса авторлар бәлки тәфсирләр сөйләп булыр. Мен Илһам ага Шакировның соравы буенча бер алманы бишкә бүләк дигән шигырьне язганнан соң җырның сүзләрен аның ишегенә кыстырып киттем дә, икенче көнне ул миңа шалтырата, ул иде юк иде. Разил дип алдым бу шигырьнең сүзләрен миңа ошады, әмма ләкин ике сүзе минем күңелгә ятмады. Мәктәп Илһам нәрсә? Син анда язгансың ди, кар аклыга гөлгә күчкән дип. Чыннан да бик матур кышның карның аклыга гөлгә күчкән. Ә мин аны җырдым бит кар аклыга гөлгә күчкән дип. Алай була алмый бит җырды, яны бит хәл аңламый ди. Шуннан соң мин кыш аклыга гөлгә күчкән дип үзгәрттем. Аннан соң ул миңа әйтә иде, әгәр дә Разил ди бер сүзнең азагы ачык ижеккә бетсә, аның янәшәсендәге сүз ачык ижеккә башланса, шушы ике ачык ижек бергә кушыла да бер ижек юкка чыга, һәм җырның ритмикасы бозыла дип әйтте. Менә андый нишкәлекләрне Илһам ага шул хәтле яхшы кия, яхшы белә иде, сезгә дә бу өлкәдә бик күп эшләр. Әмма ләкин сезнең менә бүгенге концертыгыз, менә бу бүгенге лаборатория, ул бит әле башы гына. Мин сезнең өчен куанып сөйләп утырам, чөнки сез моннан соң инде бер-берегезне таптыгыз, бер-берегезгә кавыштыгыз сәнгать өлкәсендә. Киләчәктә дә сезгә бару өчен бу беренче адымнар һәм сезгә хәйр-фатихабыз телибез. Киләчәктәге иҗат юлларыгыз уңышлы булсын, бәхетле булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, мин менә бүгенге кичәгә чакырулар өчен бик тә шатмын. Минем нәрсә әйтәсем килә? Инде мине дәс килгән сүзләремне әйтеп бетерделәр дип әйтергә мөмкин. Беренчедән, җырчы сәхнәгә чыккачтан нәрсә турында җырлаганын белергә тиеш. Аннан соң мине бер нәрсә ардырды, сез мине ул кәлмәгә мин бик критик кеше, җырларның бөтенесе дип әйтерлек трагедия белән сугарылган иде. Сүзләр узун. Мин хәтта уйлап куйдым, бу кабер сүзләргә композитор ничек интегеп көй яза алды икән. Гафу итегез. Чын-чынлап шулай. Без һәрберебез җырны үзенчә кабул итә. Аннан соң мине бер нәрсә борчыды. Чынлап та без татар малыннан китә барабыз. Сез композиторлар. Чынлап та ул турыда уйлагыз әле. Нинди генә булмасын, анда джаз буламында, рок буламында, мин белмим. Без вакытта джаз, рок җырлый торган халык түгел инде, ләкин ул бездә күпмедер бар.
Ләкин бәрібір анда күпмедер біздің татар мұны шағылып кетсе де, тағын жыршылар. Мене мен өзім де жыршы. Мене нәрсе жетмеді. Біздің бар еді жырларымыз. Құяш батарда кеш бұлар, күліп шатлық білән тұлар. Саумы құяш, саумы ерте, дұлқынар, не бала шауғисыз. Неге соң біздің аңы жырларымыз жоққа шықты соған? Неге соң біздің қызмет тұрында, яшілік тұрында, кішіліктілік тұрында, матурлық тұрында, біз көбісінше қазір жырлаймыз, неледір міскін, шынға ұшмаған мәхәббәт тұрында әлі олардың оларына болса, әлінің эстрада сахнасында ол жырлай, мен бетінде сенен кеттім, сен қоясың дейді, қиында 5-10 кіші тыпыр-тыпыр бейіп. Өлесіне кетірі тұрған жырлар әбіт. Бет ярамай бет бұлар, әйдәғіз ұлыйған, біз бет татар балалары. Мен бүгін шоңа бет шатмын, не шыннақта мен сізді бітіргізді ойбастына солып топтарға тілемейін. Мен бек шат сіздің тыңлауға. Ләкин міне бүгін ескеткеш мотор тауышыларға болды. Мен оларға ғана түгіл сіздің барыңызға да зұлымшылар тілеймін. Ол сәнғат елі бек те қатлап ойын. Аны ғали білмеген кішілер біледі, сіз нәрсе анда мотор кейдім шығасыз да, жырлайсыз да, кісе тұтырып ақша аласың деп. Біз аны барымызда өзі бізге білесіз, білеміз. Бұл ескеткеш ауыр қызмет. Менің нәрсе айтасым келе сізге тоғаннар. Шын-шынлап ұлы сәнғатқа тартылыңыз. Шыны, шын мағанасында бар дейді, шын классик, шын татар жыры тәрбиелі. Біз жиын ғафуйтығы шықты бұқты уақыт жыр біліңіне милләтіні тәрбиелей алмаймыз. Біздің сауығымыз бұлайда ескеткеш түштейді. Ескеткеш. Біздің жырларымыз сәхнеде сауыт сауа жоғанда тыңнанға тұрған жырларға ұшап қалған кебі болды. Ләкин сіз оны көтере аласыз. Мен сізге ұшанам, мен сізге бәғітлер ұшылар тілеймін. Рахмет. Менің тағын айтасы бірге сөйлеміне қалған бұл конкурс бек те керекті лаборатория бәттімінде мен мұннан 2 гена күнін білек Рашид Вахапов фонды яңа татар жыры конкурс елан етті. Оның үшін президент айрым ақша біліп берді. Ол бек зұрлап, бүтін татар өлкелерінен, татар төбеклерінен композиторларымыз, жыршыларымыз, музыкантларымыз, шоғырларымыз қатынашына өтешек деп білеймін. Әм имында тыңлап отырдым, қарап отырдым, тағым бір тәләп білем. Мен бұл андағы конкурстың жюри рейсі. Міне мұнда сіздің ең матур жырларыңыз әгер де конкурсқа қатынашса, меніңше еш шексіз алдың орындарына алашақ деп білем. Мен сізді шуша конкурсқа қатынашуға шақырамын. Hurmatli jüri a'zolari, bugungi kechni bizning bilan birga o'tkazganingiz uchun zo'r rahmat sizga. Aydangiz olqishlaylik hali hakamdorlarimizni. Talib Yonabon jiyini ismidan istalikli bo'laklarni qabul etingiz. 21-asr tovushi audio kitobi. Bu audio kitobda yosh shoir ham yozuvchilarning o'z tovushlari kirgan. Qabul etib olingiz. Bek zo'r rahmat sizga. Rahmat sizga. Hozir ekranga e'tibor. Hurmatli qatnashuvchilar, ekranni biroz ochsak edi. Kulminatsion moment. Ham mana bizning jinguvchilarimiz. Alina Sharifjanova, men kim? Shilus Qohirov, men seni jirimdan izladim. Oygul Gardislamova, men baxtning iska qotinda. Ilgiz Muhaddinov, yasha, sula, yorat. Dilara Tuhvatulina, o'zing kerakli. Ozod Karimov, butunligin bozib kulagamning. Oygul Xayri, Kushma qishlar jiri. Ilgiz Muhaddinov, o'shasig'ina. Simbil Siddiqova, biz o'sdik. Zarina Vildanova, Shilakli joylarda.
Айгөл Гардисламова, язмышым бүләге. Эльза Исламова, синсіз яшәргә. Илүсә Хушина, дөнья сыры. Алина Кәримова, көтмәсин. Илнар Миранов, мин Казанга кайтам. Алсу Фәйзулина, мин яшим сәхнәдә. Илмира Кәлимулина, ак фәрештә. Артур Исламов, моң авазы. Эльза Исламова һәм Артур Исламов, Казан. Менә ул безнең җиңүчеләребез. Алкышлыйк тагын бер кат көчле алкышлар белән. Бик зур рәхмәт. Бәя биргән хөкемдарларга, көч биргән тамашачыга, рух истәгән Илһам ага рояленә, командаларга, оештыручылар бик зур рәхмәт. Шуның белән сайлап алу туры тәмам дип игълан итәм. Финал концертында очрашканчыга кадәр сау булыгыз.